Изге бәйрәмебез Курбан гаете көнне район авылларындагы мәчетләр үз ишекләрен иртәдән ачып, мөселман кардәшләрне тәкбир әйтеп килүләрен көтте. Район үзәгендәге Тәүбә мәчетенә бу көнне иртәнге намазга өлкәннәр, яшьләр, балалар хәтсез җыелган иде. Тәү башлап Илеш һәм Бакалы районнарының имам ахунты Рөстәм хәзрәт Әбүшахмин гает вагазын сөйләп үтте, теләкләрен җиткерде. Hacıların Allahu Subhanahu ve Teala inşallah kabullardan kılıp, dilegen dileklerine, izgi niyetlerine en hayırlısı bilen Allahu Subhanahu ve Teala kabullardan kılsaydı. Biz de Allah'a şüntülük. Allah da inşallah bizden şüntülükler hem soruyorlar. Durmuşlarımızı, işlerimizi, yaşayışlarımızı Allah'a tapşırır. Birden bulun, tadı bulun, dehette, İmanda, ihsanda yaşarlarımızda Allah Subhanahu ve Teala nasip kılsaydı. Bir geleşip takbirlerimizden eğitir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid ve lam yulad ve lam yekul lahu kufuven ahad. Allahu Subhanahu ve Teala şu şurada gayet namazlarımızda kilülerimizde hayırlı habberler kılsaydı. En evvel kabullardan kılsaydı. İnşallah şu gayet namazlarımızdan sonra kurban şartlarımızda başlıyoruz. Бәйрәм тантанасында Башкортстан Республикасының дәүләт җыелышы Курултай депутаты Рәмил Бахтизин, муниципаль район хакимияте башлыгының урынбасары Рәмил Хәердинов, Яркей авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рөстәм Әхмәдиев катнашып, килүчеләр алдында изге теләкләрен җиткереп чыгыш ясады. Сегодня во всем мире отмечается праздник. Мусульмане не самые многочисленные на нашей земле. Поэтому сегодня во всех городах, селах, мусульмане проходят такие праздники. Наша религия призывает нас к праведным делам. И все мы мужественные люди, потому что в Коране сказано, что без мужества нет веры, а не наоборот. Потому что это мужество нам нужно для того, чтобы каждый день совершать правильные дела, не только сегодня заботиться о старших, о детях, друг о друге. Наша религия призывает нас к объединению, поддержке друг друга. У нас в республике, конечно, один из самых главных праздников. Не случайно объявлен выходный днем. Я желаю всем вам самого-самого наилучшего, чтобы у всех все было хорошо. Я сердечно поздравляю вас с самым главным, одним из самых главных праздников нашей религии, нашей республики. И пусть нам Аллах воздаст на этом вечное. Бүгін шараптағы Құрбан байрамға жиылдық. Мұсылман дінінің ең ізгі байрамдарының бірісі. Біз бұл байрамдардың үстінде қалдыра түйшті көрбіз. Біз бұнда өндерге түйшіміз яшыларда. Bütün kimler yoksulluk işlerine tanıyan kişilerine niye izge demin? Çünkü benim 3000 ayda bulunuk doğru ki bütün ağır halde kalan kişilerine, evi babaylarga, invalid kişilerine, şirkli kişilerine, Ülkelerge, tuğanlarga yardım ete turan beyler.
Шуңа мен инде баразга сизге изге тилеклер тиласым килә. Район башлыгы Илдар Ишатов исеменнән, үзем исеменнән сезне баразга бәйрәм белән котлыйм. Баразга уңышлар, дөньялар тыныч булсын, өстәлләр мул булсын, милләтләр тыныч булсын. Һәм баразга сәламәтлек, тыныч дөнья бәйрәм белән баразга. Ауыл Совет исеменнән, Ауыл Совет администрация исеменнән шундый иң изге бәйрәмнәрнең берсе белән сезне тәбрик итәргә. Теләп итәсез киләсезгә озын гомер, бәхет, шатлык, тозалык битен. Без барыбыз да күбез дә семьялы кеше. Ходай насыйп итсен, ул бит минем улым, ул бит минем кызым дип гурланып яшәргә, өлкәннәргә тозалык телибез бит. Тагыннарыбыз мул булсын, утырткан игеннәрне Ходай насыйп итсен җыеп алырга. Һәм үзебезгә риза итәргә. Бәйрәм белән Намазлар укылып, тәбрикләүләр тамамланганнан соң Корбан чалу йоласы үткәрелде. Төштән соң бәйрәм тантанасы мул табын артында дәвам итте. Изге Корбан бәйрәмен үткәрүдә Аллаһ ризалыгын өмет итеп зур ярдәм күрсәткәннәре өчен имам Анхунд Рөстәм Әбүшәхмин һәр барчасына зур рәхмәтләрен җиткерде. Изге гамәлләренең саваплы булуларын теләде. Район Мая газетының махсус хәбәрчесе Гүзәл Фәтхуллина, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.